Бүгін екінші күн. Мен ұйқыладым ватанда. Міне мұнда. Көйтатыр теңіз бойында. Кеше бір су қойындым бүгін. Мұнда парапланшылар бейрамы. Шундай көп бүгін. Қазір вот кеременен бұтык тауына. Шыны отыр yol. Вот уже мен халден тойдым. Қырғи лагерьда тоныштым. Bir абый һәм bir егет белән. Олар мине бик җылы каршы алдылар. Һәм бик күп вакыйгалар булды кебек уже. Даже сәйер мин бит. Икенче көн минем бу сукмакта. Хәзер башланачак кыргыйрак урыннар. Biraz шүрлим дә. Һәм мин уже хәтерләмим ни өчен монда килгәнемне. Бәлки мен как раз шул кыргый урыннар өчен килгәнмендер дә. Үземне тикшерер һәм сынар өчен. Карыйбыз инде. Менә бер абый урлаган кемнеңдер бакчасыннан. Мин, конечно, хупламый урлауны. Но бу абый үзен пират диде, шуңа күрә. Я даже ошибу факт. Анар җимеше. Да, господи. Ну что ж. Хәзер үтәсе була шулай. Бау буенча. Кичә үтте миннән, конечно. Но все равно что-то дулкынландыра. Шундай куркыныч иде монда кешеләр. Өстән кычкырдылар. Мин озак төшә алмыйча тордым. Оказывается, видимо, монда кемдер парапланчылардан микән инде ул. Чүп киткән ахрысы шушында. Алар бер-берсенә кычкырганнар мине түгел. Аннан мендем. Bir абый очрады. Пигалар очраса курыкмассыз диде. Вообще кылгандың кызлар инде. Мен палатка юк. Койдадыр якында соклар саталар. Минем максатым шуларга барып җитте хәзер. Бу юлны biraz бизәп җибәрү. Җиләк җимештәме белән. Как же хочется душка. Да, гранат суы сатыла иде. Кемдер аны ясап калдырып киткән шушында. Безнеңчә 300 сум тирәсе. Шушы завод. Һәм тәмле. Бу штука морозильник. Мин прям бузлысын алдым. Бу бик акыллы фикер түгел, конечно. Но менә шул хәтлегез иде. Минем рюкзак аркасы лыштыр уже просто. Минем бу комбинезонның аркасы да бутка кадәр агып төшкән. Да, диңгездә просто диңгез генә бар инде. Но менгәч өскә төшәсе килә, кыйнасы килә. Белмим, миңа нәрсә шулай тәэсир иткәндер. То ли диңгез янында шулай озак тору, то ли кешеләр белән күп сөйләшү. Мин бүген барам. Һәм туктай алмыйм. Хотя бүген хәл бик күп түгел. Һәм лыштыр. По-хорошему, миңа утырып ашыйсы иде инде. Мин һаман туктай алмыйм. Мин туры юлга чыктым. Вот это хисләр.
Күні бойы мінгеннен соң. Hazır saat 4 yarıda. Тоже күләгә. Шактый озын. Димәк, юкларга урын эзләргә кирәк икән. Мин әле барам дип уйлыйм бераз. Әмма бүген кыргыйлар чәй куйсы була инде. Бу анар суы шундый тәмле булып чыкты. Шундый нәрсә генә ашыйсы килә күк.